Эфирден алқылар вақты студияда Олсын Үриева исәмінсіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Қыршаңғы. Ең яқшысы ауырыны кисету. Әлмет табиблары Шаңсуға. В Альметьевске с начала года зарегистрировано 67 случаев. В 2024 году это 29 случаев заболеваемости чесотки. Тантаналы онт. Озна қайда бүтін Россия алдыңғылар хәрәкеті соқларына бағышлау тантанасы узды. Biz türlü республика проектларында катнаштык. Беренчеләр хәрәкәтенең һәм лауреатлар булдык. Уртак концерт. Ноты Яшар симфоник оркестры һәм Казан дәүләт консерваториясе каршында эшләп килүче махсус музыка мәктәбе коллективы бер сәхнәдә. А дальше, как я и говорил, мы передадим слово музыки нашим гостям. Әлмәттә халыкны диспансерлаштыру программасын гамәлгә ашыру дәвам итә. Бу авырларны вакытында ачыкларга мөмкинлек бирә торган профилактиканың чарасы һәм төп милли проектларның берсе. Әлмәт муниципаль районының сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Ренат Шакиров хәбәр иткәнчә, ел башыннан 54129 әлмәтле диспансеризация узган. Нәтиҗәдә кан әйләнеше, эндокрин система, аш кайнату, сулыш органнары авырулары, яман шешләр буенча беренчел диагнозлар куелган. Бу сан даими профилактик тикшерүләрнең мөһимлеген ачык күрсәтә. Күп авырулар озак вакыт яшерен рәвештә үсә ала һәм диспансеризация аларны вакытында ачыкларга һәм чаралар күрергә ярдәм итә ди белгечләр. Тире вируслы авырулары шактый күңелсезлекләр һәм уңайсызлыклар тудырырга мөмкин. Киң таралган авыруларның берсе кыршаңгы авыруы. Әлмәт табиблары Шаңсуга симптомнарны белеп тору һәм шик туган очракта иң беренче чиратта үз дәвалануга юл куймыйча белгечләргә мөрәҗәгать итүен хәерле. Кыршаңгы авыруының сәбәбе тирегә үтеп кергән паразит. Микроорганизмнар анда үрчи башлый, нәтиҗәдә тәннең кайбер өлешләрендә чыдап булмаслык көче тубарлыкка килә. Бу бигрәк тә бармак араларында, беләк һәм бот арасында күзәтелә. Авыру бары тик кешедән кешегә күчә. Тыгыз контакт нәтиҗәсендә башкаларга да күчергә мөмкин һәм гаиләдә яки коллективта таралмас өчен кичекмәстән дәвалауны таләп итә. Чесоточный клещ, он паразитирует только на человеке. Самка клеща прорывает ходы в эпидермисе в вечернее ночное время суток и откладывает свои яйца. Именно этим обусловлен первый симптом – зуд в вечернее ночное время суток. Источником заражения является только больной человек. Әлмәт районында кыршаңгы авыруның артуы күзәтелә ди белгечләр. Узган ел белән чагыштырганда бу елны паразит юктыручылар саны 2 тапкырдан артык. По заболеваемости в Альметьевске с начала года зарегистрировано 67 случаев. В 2024 году это 29 случаев заболеваемости чесотки. Поэтому на это стоит обратить внимание, чтобы наши телезрители понимали, да, насколько все-таки это актуально. Табиблар нинди дә булса сәбәпләр күзәтелгәндә кичекмәстән хастаханәгә мөрәҗәгать итәргә куша. Авыруның төп профилактикасы – шәхси гигиена. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Россия Конституциясы көне. Бәйрәм 1993 елның 12 декабрендә бөтен халык референдумында Россия Федерациясы Конституциясын кабул итү хөрмәтенә гамәлгә куелган. 1994 елдан 12 декабрне Россия президенты указы нигезендә дәүләт бәйрәме дип игълан иттеләр. Әлеге уңайдан илебездә кайбер күркәм традицияләр яши. Мисал өчен, мәгариф учреждениеләрендә интерактив экспозицияләр эшли, концерт мәйданчыклары милли бердәмлек пространствосына әверелә. Хокук, политология, социология өлкәсендә экспертлар катнашында профессиональ дискуссияләр оештырыла. 4 яшькә җиткән яшүсмерләргә тантаналы рәвештә беренче паспортлар тапшырыла.
Ознакайда мәктәп укучылары өчен Бүтін Россия алдынгылар хәрәкәте сафларына багышлау тантанасы узды. Чарага район һәм шәһәр мәктәпләренең 5-11 сыйныфларында белем алучылар һәм аларның остазлары чакырылды иде. Алдынгылар хәрәкәтенең максаты яшьләрне мөмкинлекләрен һәм сәләтләрен исәпкә алып тормышка әзерләү һәм ул үз эшчәнлеген 13 юнәлештә алып бара. Булар мәгариф, фән, хезмәт һәм һөнәр, мәдәният һәм сәнгать, иреклеләр, ватанпәрвәрлек, спорт, сәламәт яшәү рәвеше, медиа, дипломатия һәм халыкара мөнәсәбәтләр, экология, туризм, туган тел, милли мәдәният һәм традицияләр. Я в движении. Мы в движении. Бездә көч, бездә дәрт. Чарада шәһәрнең барлык мәктәпләреннән иң актив максатчан укучылары һәм аларның остазлары катнашты. Без төрле республика проектларында катнаштык, беренчеләр хәрәкәтенең һәм лауреатлар булдык. Күбесенчә волонтерство һәм добровольчество белән заниматься итәбез. Экология буенча да яңадан хайваннарга карата игътибарлы булу, өлкәннәргә карата игътибарлы булу. Без ул хәрәкәтләрдә актив катнашабыз. Бу хәрәкәткә иң актив балалар гына йөриләр. Менә без дә кызлар белән йөрибез шундый мероприятияларга. Безне гел чакыралар. Без 9 май көнендә Красная гвоздика мероприятиесендә катнашкан идек. Балалар бакчаларында кукольный театр куябыз. Аларга бик ошый, алар рәхмәтләр әйтәләр безгә. Татарча олимпиадаларга йөрибез, призерлар булабыз республикадан. Бүген уку олимпиадасы булды, шунда бардык. Чара истә кала торган мизгелләргә бай булды. Малай кызларга дустана берләшмәне символлаштырган истәлекле тамгалар һәм хәрәкәт эмблемалары тапшырылды. Бүгенге чарада алдынгылар хәрәкәтенә район һәм шәһәр мәктәпләрендә укучы 100 бала кабул ителде. Илмира Шәрифуллина, Руслан Ярмиев, Алмаз Ихсанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Агросәнәгать комплексы Татарстан икътисадының мөһим һәм аерылгысыз өлеше. Бүген тармакта авыл хуҗалыгы сәнәгатендә яңа инновацион технологияләр үзләштерелә, эшкәртү камилләшә. Бу хакта Ознакай районы һәм шәһәр мәдәният йортында узган тантаналы очрашуда район һәм республика җитәкчелеге ассызыклады. Анда авыл хуҗалыгы тармагында лаеклы хезмәт куючы авыл уңганнары, тармак ветераннары, хуҗалык җитәкчеләре, белгечләрне зурладылар. Теманы Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Авыл хуҗалыгында очраклы кешеләр эшләми, тормыш бөтенлеге, аның нигезе авыллардан, аның тырыш кешеләреннән тора. Әлеге бәйрәм нәкъ шул фидакарьләргә багышлана. Алар инде 365 көн елда эшлиләр, көне-төне. Быел инде безнең күрсәткечләребез дә бик яхшы, Аллага шөкер. 175 мең тонна игеннәребезне җыеп алдык. Уртача уңыш 35 центнер. Монда инде бертөкле культуралар, кымбагыш, рапс, лен бөтенесе бергә. Тантаналы чарада Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов та катнашты. Ознакай районы ел сайын тотрыклы хезмәт нәтиҗәләре күрсәтә. Әйтергә кирәк, барлык тармаклар буенча да нефтьчеләребез булмасын, авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре булмасын, төзелештә булмасын, барсагын үрелеп баралар, матур итеп. Һәм инде ул безнең халыкның монда яшәешенә зур яхшы тәэсир итә. Әлеге бәйрәм туган җирен яраткан кешеләрне берләштерә. Көнне төнгә ялгап хезмәт башкаручылар, менә алар, игенчеләр, терлекчеләр, агрономнар, кыр хезмәткәрләре. Барысы 85 кешегә сәхнә түреннән төрле дәрәҗәдә бүләкләр тапшырыла. Бүләкләнүчеләр арасында авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе консультанты Рәсим Шәрәфетдинов та бар. Башкирия Яңавыл районында хезмәт юлын башлап җибәрдем. Анда инде 3 ел хезмәтемне куйганнан соң, туган якларыбызга кайтып, Уразай җәмгыятендә хезмәт юлымны дәвам иттем. Анда инде 24 ел хезмәтемне куйдык. Агросила хуҗалыгының баш агрономы Айрат Харрасов Татарстан Республикасының атказанган агрономы исеменә лаек булды. Аның 44 ел хезмәт тәҗрибәсе бар. Минем хезмәт юлын мәктәп усагасыннан башлаган идем. Каникулларда һәм инде мәктәпне тәмамлагач
Авангард колхозында 81 елда хезмәт куя башладым. Башта Беларусь тракторында эшләдем. Аннан бригадир, техника бригадир итеп куйдылар 15 елдан. Баш агроном Занкай агро фирмасында. Хезмәтне яратмасаң 44 ел эшләп булмый бит инде. Бик яратып башкарабыз. Традицион күчмә вымпел быел Ознакай агрофирмасының алдынгы комбайнчысы Илгизәр Ганиевка тапшырылды. Бәйрәмне Җөмһүриятебезнең танылган җырчылары Гөлдания Хайруллина һәм Рәфис Кәлимуллин чыгышлары бизәде. Илмира Шарифуллина, Алмаз Ихсанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт Татар дәүләт театры тамашачыга чираттагы премьерасын тәкъдим итте. Ул беренче татар балеты шүрәле авторы, күренекле татар композиторы Фәрит Яруллинның тормышына һәм иҗатына багышланган Үзелгән җыры. Документаль, бераз мифик һәм әкияти. Шул ук вакытта нигезендә тирән драмага төрелгән олы бәхет яткан бу спектакльнең авторлары Ләйсән Фәйизова һәм Сәрдәр Таһировский. Пьеса махсус язылган. Анда документалистика һәм уйдырылмаларга урын бар. Тамашачылар әйләнә торган сәхнә үзәгендә утыра. Ә барлык хәрәкәтләр шул тормыш карусели янында бара. Фәрит Яруллин ролен Татарстан Республикасы атказанган артисты Раушан Мөхәммәтҗанов уйнады. Рәссамнар Анастасия Рязанова һәм Ольга Акулова, пластик бизәлеш Виктория Арчая, тавыш бизәлеше Илнар Сибгатуллин. Нефтче мәдәният сарайында калабызның Нота яшьләр симфоник оркестры һәм Казан дәүләт консерваториясе каршында эшләп килүче махсус музыка мәктәбе коллективының уртак концерты узды. Бу очрашу тамашачылар өчен генә түгел, яшь сәхнә йолдызларына да кабатланмас дулкынландыргыч мизгелләр бүләк итте. Нота ансамбле бер сәхнәдә Казан дәүләт консерваториясе яшь-үсмерләр оркестры белән чыгыш ясый. Үз вакытында президент грантлары фонды хисабына башланып барлыкка килгән беренче яшьләр симфоник оркестры инде икенче сезон үз эшен дәвам итә. Бу мөмкинлекне оркестрга Татнефть компаниясе бирде. Бүген аның составында 50 кеше. Коллективның үз сәнгать җитәкчесе ул Игорь Ежов. Кураторлары, дәрес бирүче осталары бар. Бүген дә алар көзен тәкъдим иткән программаның бер өлешен уйный. Несколько частей из «Метели» Свиридова, которые мы уже показали. Бүгенге программа Свиридовның «Метель» әсәренең берничә өлешеннән тора. Бу музыкаль спектакльне көзен без әлбәттә күрсәткән идек. Аннан түбән камада ярыйсы уңышлы чыгыш ясадык. Шуннан соң сүзне кунакларга бирәчәкбез. А дальше, как я и говорил, мы передадим слово музыки нашим гостям. Казан дәүләт консерваториясе каршында эшләп килүче махсус музыка мәктәбе оркестры составында Республика Россия һәм халыкара бәйгеләр лауреатлары, җитәкчеләре Нина Шестопалова сүзләренчә, монда очрашулар осталык үстерүгә, иҗат офыкларын киңәйтүгә шәп мөмкинлек. Для нашего коллектива, для юниор-оркестра это первый визит. Безнең яшь-үсмерләр оркестрының Әлмәткә беренче килүе. Балалар дулкынлана. Бездә бәйрәм концерты да бит. Быел консерваториягә 80, ә консерватория каршындагы махсус музыка мәктәбенә 65 ел тулды. Программа кызыклы, бай, аның исеме дә шундый, осталыкка юл дип атала. Потому что у нее и название есть такое путь к мастерству. Нота яшьләр симфоник оркестрын булдыру һәм үстерү проектның төп максатлары классик музыканы үстерү һәм төбәкнең яшь талантларына ярдәм итү. Оркестр составында музыка мәктәпләре укучылары, махсус уку йортлары студентлары, педагоглар, проект кураторлары. Алга таба аны оештыручылар атна саен яңа программа эшли торган профессиональ оркестр булуын күздә тотып эшли. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7дә карый аласыз.
Біздің ең қызықты сюжетларыбыз да ресми аккаунтларыбызда орнаштырыла. Һәм тағын бір мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.